TMTV. Исәннәрмесез? Мин Назлы Гөлсөнгатова. Сез шоу-біз тапшыруын карыйсыз. Үз изоляциялыга таба дәвам итә. Дүртсенә эченә кереп бикләндек. Драманы шиткә. Безнең җырчылар күңелләрен төшермиләр. Яңа һөнәрләр үзләштерәләр, пешерәләр, җырлыйлар, бийләр. Хәзер барысы турында да чират буенча сөйләрмен. Киттек? Үз изоляция вакытында җырчыларыбыз кулинарларга әйләнеп бетте. Аш бүлмәләрендә төрле экспериментлар уздыралар. Инстаграмда рецептлары белән дә бүлешәләр. Менә мәсәлән Алсу Абелханова эремчектән пешерелгән печенье ясарга өйрәтә. Тырма, крек, северке белән коралланганнар бакча сезонын ачып җибәргәннәр. Сүз Илсур һәм Гөлнар Шәрибҗановлар турында. Җырчылар вакытны авылда уздыралар, бакчаларын җыештыралар, тырмыйлар, себерәләр һәм шул уңайдан әле яңа челлендж та башларга булганнар. Грабли челленджны дусларына да җибәргәннәр икән. Тагын бер бакчачы гаилә Ләйсән Гыймаева белән Булат Бәйрамов. Әмма бу гаиләдә Ләйсән генә эшли. Булат рәхәтләнеп ял итә, кояшта кызынып чәй эчеп утыра. Булатны яхшы иратлар рәтеннән сызырга ашыкмагыз. Бу бар тик тырыш гаиләнең яңа мәзәк видеосы. Карап үтик. Yıka kilem Ali yeme. Kaya gittin? Su içip kilem. Duydum. Bular, koyasın sen. Эстраданың мэтры Салават Фәтхетдинов яңа видео урнаштырды, әнисен күрсәтте. Язылучылары моңа игътибарсыз калмаган. Тәклимә апага сәламәтлек, озын гомер теләгәннәр. Салават әфәндене дә яхшы ул дип мактаганнар. Кайберәүләр хәтта күз яшьләре дә чыгарган икән. Елаттың, нинди җылы фото дип язып калдырганнар. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллинаның да яңалыклары бар. Җырчы тәвәккәлләгән һәм укытучы эшен башлап җибәргә булган. Хәзер ул үзенә 5 талантлы һәм тырыш укучы эзли. Аларга музыка белемнәрен бирергә, тәҗрибәсе белән уртаклашырга җыена. Эльмира, без сиңа уңышлар теләп калабыз. Барысы да әйбәт кенә үтсен. Илдар Әхмәтов күп балалы гаилә башлыгы. Аның 2 улы һәм нәни кызы бар. Бу көннәрдә җырчы кызының фотосы белән бүлешкән, кичке аш ашатуын күрсәткән. Кашыкка салып итарлык кычык. Карагыз әле. Рамил Айметдинов каяда үзенә сәхнә таба. Менә Казанда беренчеләрдән булып балконда концерт куйган. Бөтен ишек алдына татар киләре яңгыраган. Тулырак Байбулатның репортажында. Карыйбыз. Көннең хәерле сәгатендә иптәшләр, күрәсезме, мин маскада, бөтен дөнья маскада, илдә карантин, ләкин шуңа карамастан без килдек бүгенге героебызга, бүгенге җырчыбызга һәм инде аның ничек тормыш иткәнен карарбыз. Көннәр ничек үтә микән тикшерербез. Кыскасы әйдәгез безнең белән әле безнең киләсен ул үзе дә белми. Әйдәгез киттек, керәбез. Шулай дуслар, мендек без кирәкле катка, 3нче кат. Менә квартирасын дөресен әйткәндә хәтерләмим. Әйткән иде инде. Ничәнче фатирсың әле? Хәзер без аңа шалтыратып сорыйбыз. Ада булат, сәлам. Рамил, сәлам, хәлләр? Аллага шөкер, үзеңдә? Ничә нормально. Кара әле, бер сорау бар, синең без теге документлар тутырып утырабыз. Ничәнче фатир әле? Какая квартира? В смысле, сез хәзер килдегез что ли? Юк, без просто утырып утырабыз, безгә документация өчен кирәк. 3нче кат. 21-нче бугаймы? 21-нче
Сен әйткән идең, ладно. Яра, рәхмәт, мен сиңа соңрак шалтыра тормын. Качан киләсең? Ярар. Давай. 21-нче. Әйттем бит. Так, коясың. 20 менә. Аллага тапшырып, шалтыратабыз. Аш, Рамил. Аш. Здрасте. Без килдик. Кара. Ничәпсин шундый кунакчыл түгел. Без килдик, сәлам. Мин әзер түгел. Юк, әйдә син киен алайса, без ишекне алып торабыз. Шулай дип, дуслар, без кирдик, шишиндик. Рамил, син безгә ачулана күрмәйин дияме? Беренчедән сәлам. Монда хәзер масканы салсам буламы инде? Әлбәттә. Сезнең харшын миңа телефоннарыгызны бирегез. Ни өчен сорыйм, чөнки телефон ул торатын бактериялар тарата. Шулаймы ни? Рәхим итегез. Урамда йөргән. Әнә операторныкын да ал. Берничә тапкыр рәхмәт. Аның белән кулланам. Нишисең? Тукта әле кирдик кенә бит әле. Мин аның белән кулланам. Сертен. Мин аның белән кулланам. Так. Шулай дип эшлибез. Син өйгә кергән һәрбер предметны шулай сөртеп аласың, диме? Без кайтып кергәч өйгә кулларыбызны җуабыз, телефон турында, ачкычлар турында онытабыз. Менә шулай итеп кой. Гафу итегез. Идәннәрендә юа башлаган алайса син. Булсын. Булды. Һәм зинһар өчен үз кулларыгызны Юабыз. Аннарсын аракы белән шкырга кирәкме, юкмы? юк. Ярар, без әйдәгез кулларны юабыз, әгәлегә сүндереп торабыз. Юну бүлмәсенә кирдем. Мин Александр оператор безнең кулларын юды. Хәзер минем чират. Монда инде бу безнең кичкенә генә экскурсия Рамил Әймәдиновның өе буйлап. Әйдәгез, мин кул юганы инде бик теге төшермәсәк тә була. Куллар чиста, хәзер Рамил. Ярар, әйдә, җыештырып торма инде. Әйдә, каян безгә нәрсәләрне күрсәтәсең монда? Әдәгез баштан моннан башлыйбыз. Нәрсәләр бар монда? Нәрсә монда бар? Ничек үзегез күрәсез? Монда бар минем беренчедән кумирларым. Кешеләрнеке кебек, безнең легендалары. Сарапа Садыкова. Садыкова, Әлфия Абзалова, Илгам Абый Шакиров. Бу инде минем өчен. Бу ничәнче елда алынган? 2017-нче. Кайсы җирың белән? Сиңа. Ая җаным дигән. Бу нәрсә бу? Бу инде мин иҗади кеше буларак мин Парижда булдым. Шуңа күрә мин алып килдем. Менә бу үземнең өчен. Тукта, бу әйберне сораганчы башта сорыйм. Мин Парижда булдым дип әйттең бит әлеме? Сиңа шундый сораулар биреп булмый теге. Син кайларда булдың дип. Син кайларда булмадың дип кенә бирәс калды бугай инде сиңа, әйме? Чувашиядә. Чувашиядә булмадың? Булмадым. Чебоксарский трикотаж барып алып кайтабыз. Америкага бик барасым килә. Французский ма? Бу картинаны үзең ясадыңмы әле? Юк, бу бүләк. Бер кешенән бүләк. Инде эленеп тормый диварымда монда торсын ярый инде. Ярар торсын. PlayStation бар, димәк, Рамил Әймәдиновта карантинны ничек уздырга белмәсәгез, килегез монда. Рәхим итегез, рәхәтләнеп нарбыз. Мультик карый, Рамил. Түгел, бу радио, онлайн радио, лафи хип-хоп дип атала, монда релакс музыкасы һәр вакыт яңгырый. Мультик бит инде бу. Ну, мультик түгел, бу инде фон өчен. Фон вакытында монда музыка уйный. Так. Менә нәрсә тагын. Ну, бу минем бу инде йокы бүлмәсе һәм кунак бүлмәсе инде бер вакытта. Кроватым, телевизор. Кара. Булай алай гына әйтмә инде, кроватым дип түгел, бу минем караватым дип әйтергә кирәктер монда. Әйдә, сикерә аласың. Мин сикереп турмыйм яме? Монда мин җырладым, безнең күршеләр мине белә монда. Каян карадылар синең җырлаганыңны? Ну, гомумән шул ягыннан. Аның карадылармы? Тәрәзәләрне ачып йме? Карадылар. Тәрәзәне ачып, балконнардан карап, урамнан машиналардан.
Теге кышкыртып киттеләр. Кышкыртып бу аларның алкышлары булды, шулай итеп, кышкыртып. Чынлап та бик кызыклы формат булды. Алса менә моннан каладылар инде, бу яктан. Бу ягыннан пычмаклы идән. Анда бераз гына бар иде. Ну, бик күп кеше түгел булды түгел инде. Ничә сәгать куйдың шушы концертта? Сәгать ярым. Сәгать ярым шушында басып тордың. Почти 2 сәгать булды. Бу Рамил Әймәдиновның кило ярым тоналка сөртә торган җире. Бу дөресен әйткәндә сатып алганда бу фатирны, бу комплект белән булды бу теге җиһазлар. Шуңа күрә уйламагыз. Мин үзем сайламадым, шуңа күрә. Отырасың буган. Әйткәндә чынлап та ул артистәге җиһазлар карават миңа ошый. Ул ничектер Җылы төсеме? Җылы төсәе. Кешеләр карантинда ятканда, өйдә ятканда, үз изоляциядә ятканда ремонт эшләре белән шөгыльләнәләр. Менә Рамил Әймәдинов та шушы кешеләр рәтенә керәдер инде, Мин бер әйберне аңламыйм. Алар ничек ремонт ясыйлар, әгәр бөтен кибетләр алар ябык хәзер. Бәлки алар алып куйган булганнардыр. Материаллар каян алыйлар алар? Менә беләсеңме, кайбер кеше теге алып куя да, итеге ясарга вакыты юк. Яннарсы менә шулай өйдә утырганда ясыйлар. Мин ясар идем ремонтны, но миндә теге Әгәр дә без кайчан киләчәгебезне әйткән булсак, име? Мин пешерергә бик яратам, гомумән күбрәк тә, бигрәк тә шәрик кухнясын, шуңа күрә менә black cumin, Черный тмин. кара тмин, шафран, тавык өчен, төрле ризыклар, бу инде бүләкләр. Концертлардан алар иске, уже ашарга аларны ярамый, бу инде просто күренеш өчен. Ну, бу инде карман русско-татарский перевозчик, русско-татарский. Чехов татар телендә хикаятлар. Әле укып карамадым. Һәм Рамил Әймәдинов бик тиздән кемгәдер тәкъдим ясаячак. Әйдә, миңа тәкъдим иттеләр. Нәрсәдер. Казанган алдыңмы әле уже? Юк. Бу инде теге татар моңа конкурсыннан мин лауреат булдым. 2013 елда. Татар конгрессы миңа бүләк итте. Бу консерваторияның студенты. Һәм инде мин Ульяндә музыка училищесендә укый идем. Бу музыка училищесен ул Ульян дәүләт университет, при университете. Шулай. Шифонерыңны ачып тормыйбыз инде. Юк, бардак. Иптәшләр, беләсезме, Рамил миңа әле генә нәрсә дип әйтте. Ул хәзер ашарга пешерергә җыенган икән дип ишеттем мин. Дөресме бу, Рамил? Дөресен әйткәндә, юк диде. Мин бит килүегезне белмәдем. Син үзеңнең теге үзеңә төшкә аш ясамакчы идең инде. Ясамакчы идем үземә төшке ашны, кичке ашны да. Кичке дә шул була. Кичке ашны. Миңа бик кызык, нинди аш микән ул, нәрсә микән, нәрсә пешерергә җыенасың син? Менә монда син нәрсә тотып йөрисең. Бу дөресен әйткәндә, бу ничек дип әйтергә инде. Хәзер бу корейчә тавык терияки соусында. Әстәгъфирулла. Пешерергә планлаштырган идем. Лә нинди сүзләр беләсең син, Рамил? Тәрҗемә иттем. Бу инде рецепт мин алдан ук язып куйдым, чөнки мин Син үзеңнең рецептыңмы? Юк, бу бик популяр рецепт интернеттан, бу инде азиат кухнясында ул бик популяр рецепт, шуңа күрә мин аны пешермәкче булдым. Әгәр дә сез көндәлек тормышта тәмле сүзе урынына күбрәк файдалы сүзен кулланасыз икән, димәк сез картаясыз. Безнең тапшыруыбыз мәңге яшь калулар өчен. Хөрмәтле дуслар, эфирда тәмле көрәш тапшыруы мин Булат Бәйрәмов түгел, бездә шоубыз дәвам итә. Мин Байбулат, Рамил Әймәдинов. Рамил, башлап җибәрәбезме? Тәмле көрәш тапшыруына чакырмыйлар, шуңа күрә мин өйдә оештырырга булдым бу тапшыруны. Теге, если гора не идет Магомеду, то короче, аңладың инде. Тәмле көрәш чакырмыйлар икән, Рамил үзе аларны чакыра. Кыскасы шул. Нәрсә пешерәбез без бүген? Тагын бер кат сорыйм. Бу безнең корейча тавык терияки соусында. Терияки соусында, дөресен әйткәндә, бу җиңел пешерергә аны. Шаймы? Син пешергән бармы? Пешергәнем бар, ләкин барыбер мин барыбер рецептлар белән. Рецепт бар. Монда шул хәл. Монда нинди тәмле ис килә. Менә каян икән белмим мин аны. Прям Сиркә. Сиркә? Сиркә. Сиркә нәрсә ул? Коксын.
Айда башта безне ингредиентлар белән таныштырып үт. Зинһар өчен. Әйе, нәрсәдән башлыйбыз? Безгә инде иң төп әйбер безгә кирәк булыр тавык. Бу Әйе. инде филе. Халал. Ой. Борыш. Маринад өчен безгә кирәк булыр борыш. Тавык филесе күпме кирәк? 1 килома, 2 килома, 3 килома, 5 килома. Беләсеңме, монда кеше белән бәйле. Дөрес әйткәндә, мәсәлән, 2 кешелек ризык ул якынча 300. Безгә ничә кешелек ризык пешерәбез? 3 кешелек Борыш, тоз. Бу нәрсә бу? Бу маринад өчен түгел. Хәзер маринад өчен әйтәм. Әйе. Сарымсак булдыдыр. Әйе. Булдымы? Әйе. Һәм кыздыру өчен безгә 1 шишә үсемлек мае. 1 шишә. Шише. Әйе. Соус өчен крем шикәр. Әнчәп күрән. Чөнки ул йомшаграк. Шулаймы? Әйе. Ул тәм бирә, конкрет йомшаграк. Бал, соя соусы, сарымсак, сиркә, уксус. Сиркә, уксус. 2 бал кашыгы. Әйе. Томат пастасы һәм безгә тагын имбир кирәк, ләкин Имбир кыйбат. кыйбат белгәнчә кыйбат шуңа күрә имбирсыз. Имбирс. Бу нәрсә бу? Оныттым. Бу маринад өчен бәрәңге крахмалы. О. Менә. Син мине тәмле көрәш тапшырында кебек сора. Ничек минем хәлләрем? Син ирәнеп үткәнсең бит инде. Гомумән алганда көндәлек тормышта теге ашарга еш пешерәсеңме үзең? Еш. Яки инде бер каян заказ бирәсең, бер кая барып ашыйсыңмы? Бу хәл белән бәйле, чөнки әгәр көн бик авыр булса икән, мин кай вакыт заказ бирәм теге. Суши роллы. Суши роллы, Суши роллы, шаурма. Бу бик сирәк. Әгәр хәл дә булмаса, хәлләрем дә калмаса, эштән, мәсәлән, барбер үзем пешерәм. Син чит илдә булган кеше мин син ераграк торыйм әле бераз гына. Ничек? Чит илдән кайта безнең җин монда ширләр әллә нинди. Юк, мин бик күптән чит илдә булдым. Точнымы? Точно. Түгел. Шуңа күрә борчылмагыз. Ярар. Тавыгыбыз әзер. Хәзер без аны маринадлыйбыз, 20 минут якынча калдырабыз. Майны алдан җылытырга кирәк булыр. Шуңа күрә мин казанга салам 1 шишә. Без казан белән пешерәбез моны. Казан бездә бар. Мин бер кичкенә генә бер сорау бирим әле. Әйе. Бу безне бу тавыкны гадәттә былай гына ашыйлармы яки инде берәнди гарнир беләнме? Гарнир белән, рис белән, яисә беләсең, башымнан чыкты, ничек нәрсә дип атала инде ул, теге фунчоза белән. Фунчоза белән. Без бүген нәрсә белән ашыячакбыз? Без бүген шулай гына ашыйбыз. Тавык. Димәк, шулай иттереп без дип инде Рамил тавыкны турады. Кичкенә кисәкләргә туз салды, борыч салды, сарымсак салды, булгатты, майны казанга салып җылытырга куйды. Хәзер нәрсә эшлибез? Так. Хәзер нәрсә эшлисең? Майны без җылытабыз, тавык канатларыбыз китердәп торсын өчен. Әйе. Без бәрәңге майны теге крахмалы истибез. Менә шулай анкарпанаттым. Ләкин бу сынрак. Бераз гына маринадлансынмы? Маринадлансын, безгә соус ясарга кирәк булыр. Шушы шикәргә хәзер су салдык. Бераз гына җибетергә. Су салдым бераз, хәзер ул йомшаграк булырга тиеш. Әлегә мин салдым хәзер үсемлек мае, томат пастасы салабыз. Сарымсак та бар. Сарымсак. Менә бал. Һәм менә бу әйберне. Бу чили пастасы. Бу теге нимәле? Яндыра торган. Яндыра торган әйе. Ну инде азиат кухнясында бу нормаль әйбер. Бая сорамакчы идем. Хәзер Алла теләсә бик тиздән шушы карантин бетәчәк, үз изоляция режимы иншаллах бетәчәк. Иң беренче булып нәрсә эшләячәксең? Концертлар. Дибүгентләрдән концертлар. Ул вакытка инде сабан туйлар булыр инде бәлки. Сабан туй сезоны якын айта, шуңа күрә өметләнәбез инде җәйдә ул бетәчәк. Шулай күптән сорыйсы килгән минем синнән. Син бит менә төрле илләрдә йөрисең. Мәсәлән, Франция, башка илләрдә тагын. Менә шул илдәге җырны татарчага әйләндереп җырларга планда юкмы теге хыялда дип әйтик инде. Мәсәлән, француз җырын татарчага җырларга.
Татарчалаштырып. Шул турында уйлаганым юк дөресен әйткәндә. Нәрсәгә? Әгәр мәсәлән мин Франциягә килсәм, аларга мин барыбер татар телендә җырлыйм. Бу бит сабан тел мәсәлән. Татар телендә җырласам, француз телендә җырларга кирәк аерым җыр. Менә синең нормаль. Менә синең Кытайда булган бармы? Әйе. Әйтәләр бит Кытайның җырлары татар җырларына бик ошаган дип. Бу дөресме? Ну, анда пентатоника бар, әйе. Пентатоника. Менә бәлки теге Кытайда бар Кытай халык җыры, шуны беренче җырларга. Мин сиңа хәзер идеялар бирәм дөресен әйткәндә. Ну, дөресен әйткәндә, бу идеяны уже әле кайчан белдем. Рәхмәт. Тәрҗемә итәргә. Ну, син мен шул теге Кытай җырын татар теленә тәрҗемә итәргәме? Әйе. Ну, Бар бит теге казак җырларын эшләр, татарча. Ну, беләсеңме, казак телен ул төрки тел, яисә Азәрбайҗан телен безнең арабызда шашлык бар, шуңа күрә тәрҗемә итәргә җиңелрәк. Кытай теле ул бөтен башка теле. Шуңа күрә авыррак. Чит илләрдән иң яхшы белгән тел кайсы синең? Татар һәм рус телен санамаганда. Француз телен Француз телеме? һәм 50-50 инглиз телен. Do you speak English? Yes, of course, and you. Türkçe biliyorsun mu? Türkçe берничә җөмләләр беләм әлбәттә. Bilmiyorum. Юк, белиyorum. Белмиyorum, бу белмим. Ama iyi mi şu an kurayken bitti. Белиyorum. Булгатабыз. Яхшы итеп һәрбер җирне менә майлап чыгарга. Авыл кытырда тәйин дейме демәк? Бераз гына. Крахмал урынына un салырга ярыймы? Юк. Гел монда яисә бәрәңге крахмалы, яисә теге кукуруз крахмалы. Син бу очрактан шәп бәрәңге крахмалын сайладың. Чөнки бәрәңге крахмал ул оригиналь рецептында. Әйме? Һәм ул теге кукуруз крахмалы кыйбатрак. Орысыңа цукаты ашап калды. Әйе, цукат кебек. Менә Шыжылды? карыйсызмы? Шыжылды. Әзер шыжылды. О. Салабыз. О. Хо. Шулай итеп җәйләнмичә. Һәм моны аннарсын ничә минут шулай кыздырырга Ул кирәк. бик тиз пешә, якынча максимум 10 минут. Мактау тактасы дигән тапшыруың бар синең, бар иде, бар һәм барачакмы ул? Өзім дә белмим дөресен әйткәндә. Без бераз гына тукталдык төшерүләрне, чөнки хәзер Сәбәбе карантин. Шуңа гына әлегә. Рамил, син ничә ел элек мәктәпне тәмамлаган идең? Менә хәзер безнең теге бер айдан теге күп калмады индеме? Соңгы звонок якынлаша бит инде. Әйе, ничә ел элек мәктәпне тәмамладың? Тукта. Син 9-дан киттең бугай бит. 9-дан? Син 11-гә укып беттең? Әйе. Мин 9-дан киттем. Бу инде 2008 елда. 2008 елдан бирле мәктәп программасын күрмәгән кеше. Хәзер мин сиңа шуңа күрә безнең шундый бар интеллектуаль формат. Ой, син каршы не надо. Әйдә, надо. Монда авыр сораулар түгел дөресен әйткәндә. Монда менә беренче сорау сиңа бигрәк тә якын ул. Грециянең баш каласы. Афины. Менә бит күрәсеңме бер бал сиңа. Иң озын елга. Нил? Нил? Әйе. Шылапты. Мисырда мин Нил. Мин белмәгән идем. Иң зур океан. Тихий. Әйе, Тын океан. Миндә тагын бер сорау менә мондай. Тихий Дон романын укыганың бармы? Дөресен әйткәндә юк. Кем язганын белмисең? Беләм. Кем? Әйтмим. Әйдә, миңа колакка гына әйт. Әйе, Шолохов. Дөрес, Шолохов. Молодец, афәрин, Рамил. Безнең шулай иттереп ит әзер булган инде. Әзер, карагыз нинди матур алтын төстә ул. Димәк, ул әзер һәм артык мае саркыту өчен без бу тавыкны яисә салфеткага аерым салабыз, яисә менә Иләк. Әйе. Шулай иттереп, әйдә менә башта аңлатыбыз, без менә шунда тутырдык бөтен итне, тавык итен, әйе. Һәм инде хәзер соусны без ничәдәбез? Монда шикәр ирсен өчен без аны җылытабыз. Әле ул ремәдеме әле ул? Әйе, юк. Бераз гына утта җылытабыз. Сен аны салып бетермисеңме әле? Салып бетермим, бик күп була ул.
Хәзер мотор итеп тарелкага Тізәбіз, салабыз. тезәбез һәм өстенә мотор итеп Көнжет. көнжет сибәбез. Сине бит әле біз біләбіз, җырчы буларак кына түгел, оған шулай ук актер буларак та. Мин беләм, син теге башка шәһәрләргә, илләргә барып спектакльләр куеп бирәсез. Бу ничек Казан дәүләт консерваториясе белән бергәме? Әйе, укыганда бездә гастрольләр булды. Һәм дөресен әйткәндә, мин бер генә спектакльдә катнаша идем. Аршын Малалан. Аршын Малалан кайсы рольне? Кем әле ул? Султанбек. Кили минем бәгыркәем. Иланы кем җырлый аны? Бу вообще-то карт. Мин аны белмим, ялар. Ишкән бармы? Бар. Ничек сиңа спектакльдә уйнау? Бик яхшы беләсеңме, бу бөтенләй икенче төрле хис. Сәхнәдә монда классик әсәрендә мин үз үземне күрсәтәм. Бик ошый миңа. Эстрада сәхнәсендә миңа булай, мәсәлән, каршылар биеп, җырлап минем белән, аманда интеллигенция ул икенче төрле формат. Син укып бетердеңме әле? Укып бетердем, уже узган елда. Узган елда дипломлы булдың. Кызыл, юк, Шулаймыни? Зәңгәр. Зәңгәр? Менә синең сәхнәгә син бит инде менә баяда әйткәнең иң стильле җырчы номинациясын алган идең, әйме? Стильне үзеңә теге сайлыйсыңмы яки инде бармы моның махсус синең стилистларың? Ну, дөресен әйткәндә, мин моданың корбаны түгел. Мин ничек дип әйтергә, нәрсә киям, шулай киям. Просто болай уңайлы әйберләр мин яратам. Үзегез күрәсез инде, мин болай урамда да йөрим, дөресен әйткәндә, һәм сәхнәдә дә. Рамил, хәзер беләсеңме, шушы теге менә күрәбез ризык әзер, әйдә моны халыкка хәзер күрсәтик. Көнҗетне үзеңә дә калдыр. Менә ул иптәшләр. Карамелле. Без моны карыйбызмы соң инде, юкмы? Юк. Китегезне каршы, мин үзем ошо карыйм. Хәзер мин сиңа бер сорау бирәм. Бу сорауга син үзең җавапны белсәң дә саналмый, чөнки син бер кешегә шалтыратып, шушы сорауны бирергә тиеш булачаксың. Аңлашылдымы? Кем башта кем уйды тирәме, кемгә шалтыратабыз? Берәр танылган кеше булса, әйбәтрәк була инде ул безнең. Сорау мондыйрак, Рамил. Ишеп яңгыр яуганда, ягъни инде ливень булгандаймы, нинди кешенең, кайсы кешенең чәче юешләнмәй, ничек уйлыйсың? Әгәр кешенең баш киеме бар, мәсәлән, юк. Нинди кешенең чәче юешләнмәй? Пляж кеше. Фәрин, әйе. Кемгә шалтыратабыз хәзер? Әлегез минем якташыма, дустыма Алсу Абылхановга шалтыратып алыйк. Да, Рамиль. Алсу, сәлам, ничек хәлләр? Привет, нормально. Беләсеңме, мин хәзер шул без тапшыруында. Һәм шуңа күрә мин сиңа бер сорау бирәсем килә. Шушы сорауга син җавап бирә алсаң, бик молодец булачаксың. Бирә алмасаң, барыбер молодец. Сөйләшә аласыңмы? 5 минут бармы? Әле, син бер гына көчлерәк сөйләш, чөнки сине ишетелми. Көчлерәк сөйләшергә хәл булмады монда. Син ял итәсеңме? Әлбәттә, өйдә утырып. Ой, борчыганым өчен гафу ит, яме. Бер генә сорау. Ишеп яңгыр яуган вакытта, бу ливень вакытта, әйме? Нинди кеше чәчен юешләнми? Вариантлар юк. Бер генә. Кешенең чәче юешләнми. Әйе. Лысый? Дөрес. Пляж, Алсу, сәлам, бу Байбулат. Сез әфәрин, сез молодец. Тагымыргат Ульянда бары тик теге, Ульянда бары тик теге иң акыллы кешеләр туганын гына расладыгыз. Менә шулай. Ой, рәхмәт. Бик шат булышканыма. Әйе, менә. Булта алганыма. Әйе, рәхмәт сезгә, Тагымыргат, сезгә кайнар сәламнар. Рәхмәт, сау булыгыз. Алсу, бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Ял итегез, рәхмәтләнеп. Гафу итегез. Рамиль, я всегда рада помочь, якташ. Давай, пока. Давай, сен сау, рәхмәт Алсу.
Якташлар ярдәм итте Рамил Айметдиновка. Бу якташлык белән бәйле түгелдер сән. Шулаймы? Без булай дуслашабыз. Ярар. Әйдә, Әйдәгез, тизрәк ашап карыйк. тизрәк дегустация ясыйк инде шушы. Ничек без эшлибез? Булай итеп. Менә былай торып. Хоп! Күрдеңме, Рамил? О! Мин тасымчы. Менә шундый матур өстәл, әйдә утырыйк. Нинди сей оказывается толсынлыш. Талсамлаша, мин әйе талсамлаша. Ниһаят килеп җитте әлеге мизгел. Әйе. Ниһаят килеп җитте, ниһаят сез ашап карыйсыз. Бу тәмле. Әйдә, син башта син. Башта сез. Башта син. Син. Бәлки ул нидер? Исләре? Җәмәгать. Чыматты бик тиз пешерә. Дәя. Пешә ул. Һәм Менә хәтәмен дә беләбез инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дә. Шунлап. Шунлап. Әйдә былай эшлибез. Син моның рецептын Instagramга кертеп куясың. Әйе, рәхәтләнеп. Менә берәр үзеңнең матур фотосурәтеңне аласың да, кеше күрсен өчен һәм шушы рецептны куясың Instagramга. Килештекме? Ну, синең профилеңә. Миңа кирәкме ул? Нәрсәгә? Яисә TMTV профиліне. Сездә. Әйдә, алайса син язып кына бир дә безгә, яме? Шәхсән миңа. Кемгә кирәк буның рецепты, языгыз миңа. Рамил миңа бирәчәк рецептын, мин дә сезгә тапшырачакмын, шулаймы? Әйе, бу бер кино белән ашап була. Беләсең, Шулаймы? Ярар. Бу кыскасы бик тәмле. Рамил, әйдә, мин сиңа микрофонны үзеңә тапшырам. Хәзер син гадәттәгечә камерага карап, яраткан тамашачыларыңа барысына да үзеңнең рәхмәт сүзләреңне җиткерсәң була. Сәламнәреңне әйтсәң була. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле телевизор караучылар, бу карантин бу хәл инде озакка бармас. Алла Тәгалә безгә исәнлек, саулык, сабырлык бирсен. Бер-берегезне саклагыз. Һәм исән саулыгыз, бәхетле булыгыз. Тиздән концертлар гомумән булачак дип өметләнәбез. Без сезне бик сагындык, мин сезне бик сагындым. Тиздән күрешербез. Бәхетле булыгыз. Бу атнаның эксклюзив яңалыклары белән бүлештек. Дуслар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. TMTV белән өйдә утырыгыз. Мин Назлы Гөлсин Гатова, сез шоу-без тапшыруын карадыгыз. Шоу-без. Без йолдызлар турында барын да беләбез.